Хәерле кич, эфирдә яңалыклар, студиядә мин Римма Авзалова бүгенге чыгарылышта. Мөслимдә Бердәм Россия көне үтте. Проектның үзенчәлеге һәм өстенлекләре турында безнең репортаж. Игенчеләр уңышның мул булуына сөенә, урып-җыю белән бергә көзге чәчү дә бара. Традицион август киңәшмәсе мәгариф хезмәткәрләре белем сыйфатын күтәрү ысулларын эзли. Ә хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Кичә Мөслимдә Бердәм Россия көне үтте. Бердәм Россия көне проекты кысаларында Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисе, Бердәм Россия партиясенең төбәк бүлеге секретаре Фәрит Мөхәммәтшин килде. Аны район башлыгы Альберт Хуҗин һәм Татарстан Республикасы буенча медицина-социаль экспертиза баш бюросы җитәкчесе Ригель Низамов озатып йөрде. Кунаклар иң элек балалар сәнгать мәктәбенә килде. Биредә Мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит акциясе кысаларында беренче сыйныфка баручы 20 балага мәктәп кирәк-яраклары тутырылган рюкзаклар тапшыру тантанасы булды. Моннан тыш, җәйге чорда район оешма-предприятиеләрендә хезмәт куеп, җирлегебезне төзекләндерүгә зур өлеш керткән 11 балага район башлыгының Рәхмәт хатлары тапшырылды. Я иду в школу. Мне очень хочется в школу. Мне купили новую одежду. Подарят рюкзак, то есть уже подарили. Там краски, карандаши и фломастеры. Һәр җәй көне республикада Мәктәпкә ярдәм ит акциясе оештырыла. Безнең район да актив бу акциягә катнаша. Һәм инде бу акциядә безнең йөздән артык балага һәрвакыт ярдәм күрсәтелә. Менә бүген дә инде 21 беренче класска баручы укучыбызга без инде Бердәм Россия партиясе дәүләте белән берлектә матур портфельләр таратачакбыз. Бу балаларга бик күңелләренә ошар дип беләбез, чөнки балаларга мәктәпкә кирәк бөтен әйберләр дә анда тутырылган. Республика тарафыннан финансланучы Безнең ишегалды программасы ярдәмендә Мөслим авылының Тукай урамындагы күп фатирлы йортларның ишегаллары төзекләндерелде. Эшне Автострой җәмгыяте башкарды. Биредә машиналар кую урыны ясалган, җәяүлеләр өчен тротуарлар җәелгән, балаларга уен мәйданчыгы эшләнгән. Тукай урамындагы ишегалдында Фәрит Мөхәммәтшинны районыбызның дүрт фольклор ансамбле каршы алды. Шунда ук сәнгать мәктәбе педагогларының кул эшләреннән күргәзмә, китап күргәзмәсе, балалар өчен аквагрим эшләде. Фәрит Хәйруллович бүгенге очрашуның Мөслимдә узуының очраклы булмавын билгеләп үтте. Монда, Мөслимдә, тырыш халык яши, бердәм халык яши. Үзен үзе яратып кына калмый, үзен үзен дәрәҗәсен күтәрә, хезмәте белән, эше белән менә шулай иттереп сезгә республикага менә шул үсешенә керткән өлешегез өчен бик зур рәхмәт. Чарада Автострой җәмгыяте генераль директоры Анатолий Растиловка район башлыгының Рәхмәт хаты тапшырылды. Җавап сүзе итеп, ул районның матурлыгын, төзеклеген сакларга чакырды. Тукай урамындагы күп фатирлы йортта 46 ел гомер итүче Зинфира Әхмәдиева Президентка рәхмәтен җиткерде. Үзебездән тора күп нәрсә. Үзебез дә бу матурлыкны саклап, агачларны сындырмыйча, чәчәкләрне йолкымыйча, матур итеп комлыкларда балаларга тәртипле итеп уйнарга өйрәтергә, әйтеп торырга, бу инде әти-әниләрнең, әби-бабаларның бурычы дип уйлыйм. Шуның өчен саклыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк, рәхәт яшик. Ишек алдындагы төзеклектән, уңайлыктан йортта яшәүчеләр дә бик канәгать. Матур итеп ремонт ясадылар, менә бөтенесенә эшләгән кешеләргә дә рәхмәт. Ярдәм биргәндә рәхмәт, хөкүмәтебезгә бер рәхмәт. Төрле афәтләрдән сакласын Ходаем, сау-сәламәт кенә булыйк, илләр тыныч булсын, илләр тыныч булсын. Без әбиләр дә сау-сәламәт кенә булып, рәхәтен күрә язсын. Бердәм Россия көне Зифа Басыйрова исемендәге район мәдәният йортында дәвам итте. Сөйләшүне Фәрит Мөхәммәтшин алып барды. Ул кунакларның очрашудан бик канәгать калуларын җиткерде. Шатланып әйтәсем килә, бик рәхмәтле, канәгать булып очраштым, күрештем, халык белән аралаштым. Күбесе рәхмәт сүзен әйттеләр. Менә, әйтик, республика җитәкчелегенә, президенттан башлап, Рөстәм Нургалиевичка бу программаның ишегалларын тәртипкә сала торган программаларын бик матур иттереп оештырганнар. Ун миллионнан артык акча кергән. Халык рәхмәтле. Җырлар җырлыйлар. Без монда хәзер менә туганнар кебек күп милләтле район, менә шушы кич белән матур урамыбызда очрашабыз, бәйрәм итәбез, диләр. Күп милләтле республикада менә шушылай аңнашып, бер-береңә ярдәм итеп, халык яшәсә, хезмәт итсә, бу уңышлар өчен база ул. Бу фундамент әйберләре Мөслимдә аны аңлап, матур иттереп эшлиләр. Бердәм Россия көне проектының Татарстан төбәк бүлеге координаторы Разыя Садыйкова Мөслимдә бу көнне сигез мәйданчыкта эш оештырылуын билгеләп үтте. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының гражданлык хәл актларын теркәү бүлеге җитәкчесе Гөлшат Нигъмәтуллина районда аерылышучылар саны белән гаилә коручылар санының тигезләшүенә басым ясады. Бу процедураның электрон рәвештә башкарылуы да гаиләләрнең тиз таркалуына бер сәбәп булып тора, диде ул. Район башлыгы Альберт Хуҗин районның федераль, региональ һәм республика программаларында актив катнашуы турында сөйләде. Созданные в райцентре и селах парки отдыха, детские и спортивные площадки, благоустроенные дороги, уличное освещение, водные линии, которые реализуются по разным программам развития, делает жизнь в районе намного комфортнее. В связи с этим, уважаемый Фарид Хайруллович, выражаем через вас огромную благодарность президенту Республики Татарстан Рустаму Нургалиевичу Минниханову, Государственному совету и Кабинету министров. Большое спасибо от всех муслимовцев за регулярную помощь и внимание нашему району. Игеннәрегез бик матур, комбайннар эшли, урып, җыеп, матур гына иттереп кышка кереп китсәк, минем уйлавым буенча, ниндидер үзенчәлек, рекордлар бу мәсьәлә буенча Сезнең районда да булыр. Авылда яшәүче халыкка рәхмәт, хезмәт өчен бик зур рәхмәт. Нигә дигәндә, алар менә җирдә яшәп, дөньяның тормышын, тәмен табып, рәхмәтлеләр. Алар бит күрәләр, ничек тирә-күрше яши, ничек республика җитәкчелеге, үзенең район җитәкчелеге ничек эшлиләр, көнен-төнен аларның көченә таянып. Соңыннан бер төркем райондашыбыз актив эшчәнлекләре өчен Бердәм Россия партиясе төбәк бүлегенең Мактау грамоталары һәм Рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Римма Афзалова, Наилә Салахова, Динар Нуртдинов, Динар Мингазов, Мөслим телевидениесе. Кичә Мөслимдә Украинада махсус хәрби операциядә һәлак булган райондашыбызны җирләделәр. Матәм митингы Илгиз Фәттахетдиновның туган авылы Иске Карамалыда үтте. Хәрби белән хушлашырга район җитәкчелеге, оешма-предприятие вәкилләре, туганнары, дуслары, авылдашлары килгән иде. Фәрит Мөхәммәтшин да гаиләнең кайгысын уртаклашты. Рядовой Илгиз Фәттахетдинов Иске Карамалы егете, 2018 нче елның ноябрендә хәрби хезмәткә алына. Башта Хабаровски краенда хезмәт итә, 2019 нчы елда Приморье краеның Уссурийск шәһәренә күчә. Шунда контракт буенча хезмәт итәргә кала. Илгиз Фәттахетдинов гаубица үзйөрешле артиллерия дивизионы идарәсенең взвод идарәсендә отделение командиры топогеодезист була. 2022 нче елның унынчы августында Илгиз Илдус улы хәрби бурычын үтәгәндә батырларча һәлак була. Без сезнең кайгыгызны уртаклашабыз. Илгиз Илдус улы Россия һәм Мөслим районының горурлыгы. Спасибо вам, Ирина Евгеньевна, Тахир Тимерхадиевич. Вы воспитали достойного сына своей Родины, настоящего патриота своей страны. Мы гордимся вашим сыном. Его подвиг навсегда останется в памяти всех нас. Илгиз Фәттахетдинов кыюлык, ныклык, бурычка тугрылык, чын батырлык үрнәге күрсәтте, диде Мөслим һәм Сарман районнары хәрби комиссары Дашгын Гасанов. Райондашыбыз хезмәт иткән хәрби часть тарафыннан да кайгы уртаклашу сүзләре яңгырады. Всегда он был честным, добросовестным, исполнительным командиром, примером многим солдат. Таким же примером он оставался там, при выполнении специальной военной операции. Его мужество и героизм не знает цены. Илгиз Фәттахетдиновның әнисе Ирина ханым матәм митингында катнашкан гаиләнең кайгысын уртаклашкан һәркемгә рәхмәтен җиткерде. Сезгә зур рәхмәт. Барыгызга да шушында килеп, минем Илгиз улымны озатып чыккан өчен. Бер минутлык тынлык белән искә алганнан соң райондашыбызны матәм маршы астында соңгы юлга озаттылар. Илгиз инде минем улымның классташы. Икенче класска Күбәк урта мәктәбенә килеп, унберенче классны тәмамлап чыгып киттеләр. Бик актив, тыңлаучан, йомшак күңелле егет иде. Иске Карамалы мәдәният йортында Әшәке малайлар КВН командасында катнашып, бик матур чыгыш ясадылар. Чишмә фольклор ансамблендә әнисе белән бергә биеп йөрделәр. Илгиз Фәттахетдинов Ватанына тугры, намуслы солдат үрнәге булып хәтерләрдә мәңге сакланачак. Йөрәктәге яраны сүзләр белән төзәтеп булмый, әмма райондашыбыз, аның намуслы, фидакарь тормышы турында хатирәләр үлемнән көчлерәк. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бердәм Россия көне кысаларында район үзәк хастаханәсендә Казан табиблары кабул итте. Табиблар Республика клиник хастаханәсеннән килгән иде. Өлкән яшьтәге авыруларны табиб-пульмонолог, гастроэнтеролог кабул итте. Ә балалар поликлиникасында республика клиникасы белгечләре, аллерголог, кардиолог, пульмонолог эшләде. Табибларга күренергә җитди авырулары булган унбишләп кешене чакырганнар. В рамках Дня Единой России в нашей больнице будут осуществлять консультативную помощь пять врачей, два из которых это специалисты Республиканской клинической больницы, врач-пульмонолог и врач-гастроэнтеролог, и три врача Детской республиканской клинической больницы. Это врач-кардиолог, врач-аллерголог и детский эндокринолог. Белгечләр авыруларны карап, тиешле даруларын яздылар, кирәк дип тапкан очракта УЗИга һәм компьютер томографиясенә барырга тәкъдим иттеләр. Табиб-пульмонолог Гөлназ Шакирова Казаннан ерак районнарда яшәүче авырулар өчен мондый чакырулар бик уңайлы икәнен әйтеп китте. Мөслим халкына Казанга хәтле барасы юк инде, потому что на самом деле үзегез әйткән үтеп үткәнчә, ара да зур, аннары соң язылулар да читенлеге бардыр инде, ансы да бар. Шуңа күрә менә бу, так скажем, помощь инде бик файдалы инде, бик файда китерә кешеләр өчен, потому что үпкә чире ул беренче урынны ала по распространенности. Табибка күренергә килгән авырулар да хастаханә җитәкчеләренә рәхмәтләрен җиткерделәр. Главврачка рәхмәт, медсестраларга рәхмәт бик зур, безне чакырган өчен, Казан врачлары килә дип әйткән өчен, что без менә җыракка бара алмас идек әле, аның өчен чакырган өчен бик рәхмәт аларга. Балалар поликлиникасында да ул көнне кеше күп иде. Һәркем мөмкинлектән файдаланып калырга ашыкты. Республика балалар хастаханәсенең поликлиника мөдире Оксана Питеркина балаларны урыннарга килеп карау әти-әниләргә уңайлык тудыра дигән фикердә. Цели, задачи, ну, оказания медицинской помощи детскому населению. Муслюмово все-таки является одним не из ближних районов, расположенных в Казани. Наша дорога сегодня стояла 4 часа, и поэтому, может быть, многие пациенты получат консультацию здесь на местах, и в этом случае отпадет необходимость ехать в ДРКБ. Кечкенә балалары белән күренергә килгән әниләр дә бик канәгать мондый төр кабул итүләрдән. Биш бала әнисе мин. Сигез айлык бала белән аллергия белән интегәбез. Шуңа инде Казан врачлары килә дигәчтен, күренергә килдек. Бәләкәй бала белән еракка йөреп булмый инде Казаннарга. Шуңа үзләре килгәч әйбәт булды инде. Бу көнне табиблар җитмешләп авыруны кабул итте. Пациентлар Казан белгечләренең ешрак килүләрен сорады. Мөрәҗәгатьне истә тотып, киләчәктә дә төрле өлкә табибларын чакыру кабатланыр дигән ышанычта калабыз. Наилә Салахова, Динар Мингазов, Мөслим телевидениесе. Урып-җыю дәвам итә. Бөртекле кузаклы культуралар чәчелгән мәйданның 72,5 процентында урып-җыю төгәлләнгән. Икмәкнең һәр гектары 37,9 центнер уңыш бирә. Район хуҗалыклары язгы бодай, арпа суктыра. Язгы бодай һәр гектардан 34,4 центнер, арпа 37,5 центнер уңыш бирә. Туган як һәм Август-Мөслим агрофирмалары рапсны урып-җыя башлады. Рапсның гектар биреме дә начар түгел. Бүгенге көнгә Туган як агрофирмасын урып-җыю башкарыласы мәйданның 64 процентында икмәкне җыеп алган. Бөртеклеләрнең уртача гектар биреме 40 центнерны тәшкил итә. Туган як агрофирмасыннан безнең репортаж. Туган як агрофирмасы уңганнары белән Мәлләтамакның язгы бодай басуында очраштык. Урып-җыю кампаниясендә хуҗалыкта 14 комбайн эшли. Заманча кыр корабларын иярләгән Илнар Сөләйманов, Фидаил Гыйзетдинов, Сирин Хуҗин, Әбүләис Морзаханов, Полесье комбайннарында эшләүче Раил Нәгыймов, Илмир Ямалтдинов урак башыннан ук алдынгылар рәтендә. Ипиләр күп булгачтын, сөенә-сөенә эшлибез. Аллага шөкер, менә табигать тә үзенең урожайны вакытында әйбәт кенә итеп алырга вакытын бирә. Киләчәктә дә шулай сөенеп, урожайны алып бетерергә язсын инде. Яңа комбайннар, техниклар яңа. Мин үзем менә икенче сезон эшлим инде яңа класс тупланы комбайнда. Төшке аш вакытына район башлыгы Альберт Хуҗин да килгән иде. Ул игенчеләрнең хәлләрен белешеп, тырыш хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде. Район мәдәният йорты хезмәткәрләре ял концерты бүләк итте. Хезмәт уңышлары белән мактанырлыклары да бар шул туган яклыларның. Арыш белән бодайны ипи пешерү өчен үстерәләр хуҗалыкта, сыйфат беренче урынга куелган. Безнең чәчкән культураларыбыз, көзге культуралар, арыш, көзге бодай, язгы бодай, арпа. Аннан башка болар инде күбрәк арпадан башка Чаллы хлебның ихтыяҗларын ипи пешерү өчен кулланыла. Калган техник культуралар инде безнең тоже 3800 гектарда чәчелде. Рапс, көнбагыш, горчица. Көзге чәчүгә дә керешкән хуҗалык. 2128 гектарда чәчеләчәк көзге культура мәйданнарында да эш гөрләп бара. Көзге чәчүгә керештек. Бүгенге көндә инде 1000 гектарга 1000 гектар җирдә арыш культурасы чәчелде. Планнан инде шул 1000 ярым планлаштырылган. Иртәгәләргә көзге бодай чәчүенә керәбез дип планлаштырып торабыз. Арыш планы үтәлеп бетә. Чиста пар җирләренә чәчелә. Орлыклар бөтенесе дә инкрустацияләнгән, агуланган. Агрофирма кырларыннан ашлык Түбән Табын авылына урнашкан ындыр табагына озатыла. Өч ашлык киптерү комплексында бөртеклеләр беренчел чистарту үтә. Татарстанда бердәнбер булган Злата комплексында орлык җитештерү линиясе сафка бастырылган. Биредә орлык чистартуның тулы циклы эшли. Икмәк фронтында кызу урак өсте. Игенчеләр өчен һәр минут кадерле. Туган яклылар сынатмый. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 22 август Россия флагы көне иде. Әлеге дата 1994 елдан билгеләп үтелә. Россия флагы көне уңаеннан районда велойөреш оештырылды. Чарада мәктәп укучылары, оешма-предприятие коллективлары, өлкән яшьтәгеләр, гомумән, вакытын файдалы үткәрергә теләүче һәркем катнашты. Күңелле музыка астында теләгән кешегә аквагрим ясату мөмкинлеге дә тудырылды. Район башлыгы Альберт Хуҗин бәйрәмдә катнашучыларны сәламләде, Россия флагы тарихы белән таныштырды. Районыбыз, илебезнең патриотлары булырга өндәде. Яшь армиячеләр Россия флагын алып кергәч, гимн яңгырады. Яшьләр һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яппаров велойөреш турында мәгълүмат җиткерде, маршрутны аңлатты һәм ярышка старт бирде. Флаг, дәүләт символларының бер өлеше, бик зур тәрбияви мәгънәгә ия. Олимпиадаларда, дөньякүләм ярышларда җиңүгә ирешкәндә, дәүләтебез байрагы күтәрелгәндә нинди горурлык хисләре кичерәбез. Ул, җиңү символы, Россия халкының бердәмлеген раслый, ди Иҗтимагый совет рәисе Рушат Солтанов. Бүгенге чара, әлбәттә, Мөслимебезнең халкын берләштерүгә, яшьләребезгә һәм халыкка сәламәт яшәү рәвешен пропагандалауга, Һәм инде Россия халкының бердәмлеген рухы тәрбияләүгә һичшиксез ярдәм итәчәк. Күрәсезме, Мөслим урамы тулы халык, велосипедчылар, карап торучылар һәм бүгенге бәйрәмне хуплап торучылар. Мәгариф ветераны Әлфия Измайлова бәйрәмнән бик канәгать булуын җиткереп, сәламәт тормыш рәвеше алып барырга чакырам, мөмкинлек булганда, саф һавада йөреп калырга кирәк, диде. Бик яхшы булды, рәхәт булды. Җиңел булды, армадык. Һәм менә шушындый велойөреш инде ул безнең сәламәтлеккә бик яхшы йогынты ясый. Һәм ул спортның бер төре инде. Һәм мин барыбызны да менә шулай әле шушындый матур көннәр торганда велосипедка утырып, рәхәтләнеп, Үзебезнең Мөслим урамнарында, Кояшлык паркында йөрергә чакырам. Велойөрешкә килүчеләр кыска гына вакыт аралыгында күптән күрмәгән танышларны, дусларны очратып, саф һава сулап, уңай эмоцияләр алып, өйләренә таралды. Наилә Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, алда сезне Бүләккә җыр тапшыруы көтә. Бездән аерылмагыз.